Сәлем тамашачы, эфирда Шаян ТВның иң музыкаль тапшыруы Сәйлән. Мин Рүзәл Әхмәдиев, әлеге тапшыруның алып баручысы. Сайлап алу этабы җиңелләрдән булды дип уйлыйсызмы? Юк, җәмәгать. 24 катнашучының чыгышын караганнан соң жюри нибары 8-ен сайлап алды. Бүген финалистларыбыз каршында яңа сынау. Алар ретро җырларны башкарып, жюрины таң калдырырга тиеш булалар. Жюри дигәннән, әйдәгез алар белән танышыйк әле. Татарстан Республикасының халык артисты Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Татарстан Республикасының от казанган артисты Рөстәм Асаев. Хәерле сәгатьтә. Һәм җырчы Энерджайзер, шулай ук Татарстанның от казанган артисты Фирдус Фаритович Тимаев. Сәлам, Татарстан. Инде, хөрмәтле жюри, сезгә уңышлар телибез. Безнең тапшыруда жюрилар баллар, ягъни сәйләннәр куя, иң күбе 10 сәйлән. Һәр катнашучыны тыңлаганнан соң үзегезнең фикерләрегезне төпләп, киңәшләрегезне биреп, балларның, ягъни сәйләннәрнең ничәне куйганыгызны әйтергә тиеш буласыз. Инде, дуслар, хәерле сәгатьтә уңышлар сезгә. Без башлыйбыз. Һәм беренче катнашучыны каршы алабыз. Әмир Галиуллин. Сәлам, минем исемем Әмир. Миңа 12 яшь. Мин Казан шәһәренең 183-нче гимназиясендә белем алам. Мин кечкенәдән җырларга яратам. Бәлки, әнием җырчы булгангадыр. Мин әтием һәм әниемнән үрнәк алам. Мин төрле җырлар җырларга яратам. Татар халык җырлары, эстрада, классик җырлар. Киләчәктә мин прокурор буласым килә. Мин дзюдо белән шөгыльләнәм. Төрле ярышларда катнашам. Җиңүләрем дә бар. Мин дусларым белән футбол уйнарга һәм самокатта йөрергә яратам. Сәйлән фестивалендә мин беренче тапкыр катнашам. Минем бу фестивальнең җиңүчесе буласым килә. Әфәрин, Әмир, тавышың көр, тавышың чиста. Инде менә жюри да нинди хисләр калды микән? Әйдәгез алар белән аралашып алыйк. Яшь татар егете,
Киләчәктә дә давай үз өстеңдә эшлә, җырлап бидең, ахырда бигрәк тә ансы да бик матур. Азакка кадәр алып барып чыгардың, чик башладың, шулай бетердең җырыңны. Әйтәләр бит бездә профессионаллар да ялынбаса инде дөресен на одном дыхании. Беләсеңме? Бер сулышта бер. Менә шулай бер сулышта син бу җырыңны башкарып чыктың. Булды. Рәхмәт. Булдырдың. Булмады әле, булмады. Бездә хәзер сездән сәйләннәр санын көтәбез. Сәйлән санын 10-нан мин башлыйм. 10-нан башлыйбыз, әйе. Рөстәм абый, нәрсә әйтер микән? Әмирне кешкә нәрсә дип әйтәм? Сыклану гына. Энем, син үз эшеңне җиренә җиткереп башкардың. Җыры да матур. Без инде гармунчы буларак бигрәк тә гармун турында җырларны хөрмәт итәбез. Инде бу бик бөтен яклап та килгән егет. Киләчәктә дә уңышлар сиңа, энекәш. Шулай матур булып, яшь булып, дәртле булып, рахатландырып җырларга ясың. Бик күп матур җырларны сиңа. Молодец, сәйлән. Фирдус Фәритович, сез нәрсә әйтерсез? Мин беренче тапкыр катнашам. Без сезне котлыйбыз. Сез уңаеннан әйме Шатлыгым эчемә сымый. Беренчедән Әмир татар милли киемнәрен киеп чыккан. Менә яшьләр бүгенге көндә милли киемнәр киеп татарча җырлау бүгенге көндә чыннан да бик зур бер шатлык, куаныч, бәхет дип әйтәсе килә. Һәм биеп җырлау бик авыр. Ышаныгыз миңа. Шуңа күрә мин Әмиргә шугатлым, менә кулларым насуага тирләп беттем, чөнки анарга көч биреп утырдым. Чөнки хәрәкәт теге биеп җырлаганда бик авыр, ул тында кысыла, әле ул вакытта елмаеп та җырлар кирәк, әле теге әзерәк каушау да бар бит әле, шулай бит. Шуңа күрә миннән дә Бер 2 3 4 5 6 7 8 10 сәйлән сиңа, Әмир. Котлыйм, чын күңелдән котлыйм сине. Минемчә, син беренче булып башладың, һәм әлегә син беренче. Минемчә, беренче булып калачаксың. Рәхмәт сиңа, Әмир. Чын җегет, батыр җегет, дуслар, без аны озатып калабыз. Әйдәгез, алкышлар белән. Әфәрин. Хәзер Мәрьям Җаббарованы каршы алабыз. Ул да безнең милли җыр мирасыбызның бер ядкәрен башкарачак. Сәлам, минем исемем Мәрьям. Миңа 10 яшь. Бүгенге көндә эш яраткан шөгылем бар. Беренчесе китаплар уку. Мин милли китапханәгә яшь киләм. Иң яраткан китапларым ул опера либреттолары. Серле музыка дөньясы бүгенге көндә төп кызыксынуларымның берсе. Опера либреттоларын укып, аларның куелышларын карыйм, өйрәнәм. Беренче исемдә калган чыгышым миңа 3 яшь булганда күчтәнәч тапшыруында җырлыйм, әнием турында җырын башкардым. Ике як дәвати дәвамиләремдә җырга, моңга ашык кешеләр, профессионал музыкантлар, җырга сәләтем алардан килгән дип уйлыйм. Киләчәктә тормышымны профессиональ музыка белән бәйлисем килә. Хәзерге вакытта Петр Ильич Чайковский исемендәге беренче музыка мәктәбендә белем алам. Сөембикә вокаль ансамбле белән татар классик әсәрләрен өйрәнәбез. Оркестрга кушылып, аларны да бик яратып башкарам. Җырлаудан кала фортепианода, гитарада уйныйм. Шаян ТВ каналында тапшырулар алып барам. Рәсемнәр ясап, ял итәм. Сәйләндә катнашучыларга барысына да уңышлар телим.
Әфәрин сиңа Мәрьям һәм рәхмәт сиңа безгә әлеге җырны җырлаганың өчен һәм Шакиров иҗатыннан һәм Мәрьям әйтәле менә мин генә сиздемме әллә син чыннан да дулкынландыңмы? Ну, бераз булды. Бераз булдаймы? Ләкин бер дә дулкынланма. Монда сине сокланып карап утырган күзләрне күрәм мин. Йөзеңдә елмаю, нурлы кыз, менә шулай булып кал беренчедән. Җырларга килгәндә инде әлбәттә, мондый җырларны инде начар җырлап булмый, бигрәк тә балалар искитмәле диапазонлы җырны шулай матур иттереп, вокальны дөрес иттереп, укытучыгызга зур рәхмәт. Менә шулай дөрес иттереп җырлатырга өйрәткән өчен һәм моңлы шул ук вакытта уңышлар телим. Мәрьям, исеме дә матур, барысы бар яктан да менә күршәк. Шуңа күрә бәхет, шатлыклар телим, иҗади уңышлар телим һәм сәйләнне матур иттереп бүләк итәм. Бик зур рәхмәт. Синең тавышыңда күренеп тора, мөмкинлекләрең бар. Анда синең күчкән өлешендә югарыга менеп китә торган, әйме? Дөрес әйттегез, тамабың диапазон. Ул бит инде зур бик. Шуңа күрә синең тавышың ачып бир өчен. Менә анда син беренче куплетта каушап киттең кебек, әзерлексезрәк. Аны икенче куплетта син аңлап алдың, анда ныграк тырышырга кирәклеген, һәм өченче куплетта син аны матур итеп ялгап алып кирип китеп, дөрес эшләдең. Һәм менә шуның өстендә һәрвакыт шөгыльләнергә кирәк сиңа. Сиңа мин уңышлар телим. Киләчәктә дә күрешербез дип ышанам. Рәхмәт. Миннән сиңа 9 сәйлән. Мәрьям сеңелем, килеп, менә чыгуга йөзеңнән нур балкый. Менә бер елмаюга минем йөрәгемне яуладың. Инде җырлый башлагач бөтенләй Мәккибән гашык булып утырдым тавышыңа. Шуңа күрә Зәйнәп әйтте инде, әз генә каушады. Андый каушаулар гына була. Әгәр дә син каушамасаң, син теге йөрәгеңне бирмәсәң, бу әйбәт халәт түгел. Һәр вакытта да җырчы сәхнәгә чыгар алдыннан ул һәр вакытта да каушый. Чыккач та ул каушау барлыкка килә. Шуңа күрә миңа ошады. Аңлашылды. Мәрьям, рәхмәт сиңа. Әфәрин. Әлеге җегетнең сәхнәдә барлыкка килүе һәр вакыт бәйрәм. Бу юлы да ул "Утыр әле яннарыма, ял булыр җаннарыңа" дип әйтә һәм әйдәгез Илүзәр Кашаповны каршы алыйк. Сәлам, минем исемем Илүзәр. Миңа 13 яшь. Мин Сәлән фестивалендә оста җырчылар арасында үземне сынап карыйсым килгәнгә катнашырга булдым. Мин үземне 5 яшьтән җырлый башладым дип беләм. Сәләтем әниемнән килгәндер дип уйлыйм. Мин үземнең укытышларымнан үрнәк алам. Ә җырчыларга килгәндә, миңа поп музыка короле Майкл Джексон ошый. Мин шаян җырлар тыңларга, аларны башкарырга бик яратам. Җырның эченә кереп, аңа бөтен җанымны салып башкарам. Киләчәктәге хыялым берәү, актер буласым килә. Чыгыш ясар алдыннан мин дә башка җырчылар кебек борчылам. Шунсыз буламы соң? Дулкынлануымны җиңәр өчен күңелле мизгелләрне исемә төшерәм. Буш вакытымда мин чаңгыда шуам һәм тэквондо белән шөгыльләнәм. Дусларымның мине хөрмәт итүен яратам. Ялганны, масаюны яратмыйм. Мәшәкатьләреңне онут инде беразга, сыйпап чәчләремне берир кәлә бер назла. Утыр әле яннарыма, ял булсын җаннарыма. Син утырсаң яннарыма, ял була җаннарыма. Йөзләреңә төбәп карап килә бер сөенәсем, килә бер иркәләнәсем, килә бер сөенәсем. Утыр әле яннарыма, ял булсын җаннарыма. Син утырсаң яннарыма, ял
Илюзер, дөресен әйткәндә, синең образларыңа мин һәр вакыт шок катып торам. Инде икенче тапкыр әлеге сәхнәдә күрәм һәм гомумән башка кеше. Дөресен әйткәндә, сезгә ничектер, монда минем өчен балалар барысы да профессиональ җырлый. Бу финал чөнки. Бу финал, монда теге юк бар, балалар юк. Сезгә ничектер миңа ошый, мин кайф алып утырам, мин рәхәт алып утырам. Һәм дөресен әйткәндә, шок катып торам, шуңа талантлы балалар. Менә бар яктан да килгән. Бию да бар, кием да бар, тавыш да бар, харизм да бар. Шуңа күрә миннән Аңлашылды. Синең яңгыраган тавышыңа мин гашык булдым. Менә минем уем туды, синең шушы матурлыгың тавышыңның саклап калырга иде. Чөнки әле балаларның, егетләрнең, аларның бар бит шундый bir переходный возраст үсеш шырында аларның мутация дип атала улыймы. Шул вакытта үзгәрүчән була тавыш. Шуңа күрә мин синең бу матурлыгын тавышыңның югалтасым килми дип әйттем. Югалтмаска тырышсагыз иде дигән укытучың белән, әниең белән шөгыльләнәсең, кем белән шөгыльләнәсең? Менә алар белән Үсмә. Шул килеш кал. Үсергә кирәк. Мондай матурлыкны үстерергә кирәк. Шуңа күрә саклап кына. Илюзәргә инде ким бал куя алмый, мин аларга 10 бал куям. Мин шуның күңелдән Илюзер энекәшне котлыйм шулай ук. Инде чыгып басу белән ул артист икәнебезне күрсәтте. Әле җырлый да башламады. Шулай ук мин рәхмәтлемен безгә кадәр булган жюри агзаларына. Жюри Менә шундый егетләр, талантлы егетләр, кызларны бүгенгесе көнгә кадәр финалга чыгарганнары өчен. Зур рәхмәтлемен укытучыңа, әтиәнеңә, шундый егет үстергәннәре. Бүгенгесе көндә менә тыңлап торасың сине, шул вокал ягыннан килгәндә, тембрың бик объемный тембр, матур тембр. Менә Зәйнәп апа әйткәнчә, тембрыңны саклап калырга, тавышыңны саклап, менә шул переходный возрастта әзрәк тыелып торырга инде, ул вакытта җырларга ярамый, аны беләсеңдер әйме? Вот, менә матур иттереп тавышларың инде шын ират тавышына әйләнгәч, рәхәтләнеп, шулай матур иттереп киләчәктә дә иҗади уңышлар телим сиңа. Рәхмәт бик. Шулай 10 сәйләнне бүген рәхәтләндереп бирәсе килә бу никәшкә. Рәхмәт. Уңышлар сиңа, әйме? Фирдүснең бармакларын күрсәтү сезгә дә күчте бугай, аңлавымча сездә булай Без күчте. бит гармунда да зәрә уйный торган егетләр. Сездә гармунчы. Синдә гармунчы, миндә гармунчы, атка пишән кем сала ди, шуңа кебек. Инде пишәнендә салдык заманда без авыл малайлары. Без пишәнендә салдык, гармунда уйнадык. Шаптыгыз дамы, шулгы Әлбәттә, белән. барсын да эшләдек, без авыл малайлары. Син, Илюзер, пишән җыйганың бармы? Бар. Яшьтән үк тырышып үскән бала, минемчә, аннары гомергә шул эш белән үзен бәхетле итәргә тырыша. Һәм инде чыннан да. Илюзер, менә шундый теге гади, шул ук вакытта, шул гадилекләр аркасында бөек кешеләр сиңа мондый бәя биргәч, минемчә, бу зур дәрәҗә, рәхмәт сиңа. Югалтма тавышыңны. Рәхмәт бик зур. Хәзер дуслар, сәхнәбезгә тагын бер җигет чыгачак. Белмим, бик авыр җыр сайлаган киек кызлар. Кәрим Галиев, каршы алыгыз. Сәлам, минем исемем Кәрим. Миңа 11 яшь. Мин кечкенәдән бирле музыканы яратам. 7 яшьтә әти белән әни мине музыка мәктәбенә бирделәр. Сәләтем дәват идән дип уйлыйм. Ул бик матур җырлый. Киләчәктә мин опера җырчысы буласым килә. 7 яшемдә мин Сөембикә операсында Үтәмеш ролен башкардым. Мин бөтен башкарган җырларымны яратып башкарам, чөнки алар минем күңелемә ята. Минем өчен үрнәк кешеләр ул минем вокал укытучым Маликова Альбина Якуповна, җырлаучылардан Артур Исламов. Шаян ТВда Сәйлән фестивале тапшыруын күрдем һәм сәләтемне сынарга булдым. Шулай ук яңа дуслар белән танышырга килдем. Kızlar kite жылы якка, Төркемнәре белән гөл бергә,
китә, без якын дуслар, сагынышып килдек күршергә. Казлар аша һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезлеп үтә, unutmaslык яшьлек еллары. Язгы күкрәү, тәүге шашкын хисләр, шат кичләрне искә кем алмас. Саф хыяллар белән беркетелгән, яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Казлар аша һаваларда, сызлап кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, тезлеп үтә, unutmaslык яшьлек еллары. Казлар кебек үтә, тезлеп үтә, unutmaslык яшьлек еллары. Unutmaslык яшьлек еллары. Кәрим, нишлисең син, нишлисең минем йөрәк белән әйләндереп чыгарып, инде менә шуннан да козлар очып, миндә дә коз тәннәре калдырды. Мондай академ тавыш белән җырлагач, Рөстәм абыйдан башлыйк әле. Шуннан да Кәримнекәш бу җырга килгәндә Рөстәм Яхинның иң матур җырларының берсе һәм бик авыр җыр бу. Бу җиңел җыр түгел, бигрәк тә инде бала вакытында, балай яшь вакытта җырлана торган җыр түгел, әмма дә ләкин менә синең анда инде бераз булды, каушалар да булды. Анысы инде ул әле сиңа әгәр дә син инде идеаль иттереп бурыч әйткәндә җырласаң, мондый җырларны сиңа укып та торасы булмый, аннары үсәсе дә булмыймы? Сиңа бер теләгем, онытмаслык түгел, онтылмаслык. Һәрбер сүзнең аның ул бит булай гына язылмый. Ул вокал ягыннан да сиңа ярдәм итәчәк. Онтылмаслык л хәрефе сине ярдәм итеп җибәрәсе. Онытмаслык ул артка инде. Менә шул шуңа игътибар бирәме? Рәхмәт. Булай килгәндә бик молодец. Шундый үзебезнең татар композиторларының шундый искитмәле җырлары сине киләчәктә сиңа бәхет шатлыклар китерсен. Зур-зур конкурсларда, Алла бирсә, җыр конкурсларында менә шундый матур җырлар җырлап җиңүгә лайык булырга Ходай насыйп итсен сиңа. Рәхмәт бик зур. Яме? Сиңа 10 бал. 10 сәйлән. Рәхмәт. Яме? Синдә үз-үзеңә ышаныч бар. Һәм ниндидер күзләреңдә ниндидер бер сихри бер энергетика бар. Менә тотышыңда килеп чыгуга менә сизелә, син бу җырны башкарып чыгасың. Бу минем иң яраткан җырларымның берсе. Яратам мин бу җырны, мин уйланып утырдым. Укыган Леногорский музыка училищесында укыган студент чакларыма кайтып килдем. Бүгенге көндә дөресен әйтергә кирәк, син 80% артист. Рөстәм, син миннән урладың бу әйберне. Фишканы. Бу әйберне урладың. Син бит инде халык белән ши беләсең. Синең энергетика көчле. Сиңа карап без дә шулай шисебез килә башлады. Әнә 10 бал. Рәхмәт. Балаларыбызга ышанабыз, аларда өмет, ышаныч һәм шуны синең таләп иткәнеңне алар да башкарсыны шулай ук шундый ук дәрәҗәдә дигән уйлар белән үзебез дә яшибез бит инде. Бу очракта Кәрим, син дә егет кеше, менә әйткән үзеңнең укытучыларың әйткән
Сүзләрне, синаларны эшләп бетер, өйрәнеп бетер, уенга гына, менә моны эшләдем дә мин, уенга все, дип уенга күбрәк өлешеңне сарыф итмә. Менә шулай булмаса, әгәр дә син тагын да ныграк матур итеп үз өстеңдә эшләсәң, менә Рөстәм абыең әйткән моментларны, һәм инде менә өлкәннәр әйткән моментларны үзеңнең күз алдында тотып, әгәр дә шулар өстендә эшләсәң, барысы да уңышлы була. Чөнки җыр ул кропотливый дип әйтәбез, әйме, ул бик нык, нечкә эш, аның бар, ул файллардан, тәгәниләрдән, пазллардан җыелган кебек, ул әзләп җыела. Менә монда син азакта әйбәтләп алып бетердең, әйтеп кычкырыбрак бетердең, әйме. Менә син анда күп тавышыңны сарыф иткәнче, менә шундагы энергияң бөтенесен тигез итеп, бөтенесенә распределять ит. Аңладың, баштан ук матур итеп башла, һәм син андагы өстәге булганы белән генә шөгыльләнмә, бөтенесенә тигез итеп, аны шышлай итеп бүл, ярыймы? Һәм үзеңдә эшләп бик матур, мин ашадым, мин сиңа 10 бал куям. Рәхмәт. 10 сәйлән куям, 10 сәйлән. Ягъни 10 сәйлән синдә һәр берсеннән, ягъни 30 дигән сүз, шуннан да Фирдүснең энергетикасы күчә, инде Зәйнәп апа да бармаклары белән сөйли башлады хәзер. Инде дөресен генә әйткәндә, Кәрим Әйтте бит, дурной пример заразителен дип. Ну юк, начар түгел, эшләп. Кайбер сүзләрне әйтеп бетереп булмый, кайчак бармаклары белән аңлату бик тә кызык. Кәрим, дөресен генә әйткәндә, миңа үземә дә кызык синең әлеге проекттагы юлың, чөнки бу бүген ретро җырлар башкаралар безнең катнашучылар, әле безнең бит әле альтернатива бар. Һәм безнең әле балачак җырлары бар. Белмим, ничек син әлеге сынауларны җиңеп чыгарсың. Миңа бик кызык, шуңа күрә мин сине киләсе турларда да бик кызыгып күзәтеп барачакмын. Рәхмәт сиңа әлегә. Тагын бер кичкенә генә йылдыз чыгыбыз хәзер сәхнәгә чыгачак. Әминә Гыйльманова. Шундый классик җыр. Идел буе каеннары. Сәлам, минем исемем Әминә, миңа 8 яшь. Мин сәйлән конкурсына яңа танышлар, дуслар эзләп килдем. Һәм үземне сынар өчен әлбәттә. Мин кичкенәдән идә җырлый идем. 4 яшьтән вокал дәресләрен ала башладым. Безнең гаиләдә җырчылар юк, ләкин дәү әти һәм әни үзләре өчен җырлыйлар. Мин татар, рус, инглиз телләрендә җырлыйм. Җырлаудан башка мин инглиз, кытай телләрен өйрәнәм. Телләр өйрәнү минем өчен яңа дөнья ачу кебек. Үзем турында тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк. Мин әле акробатикага да йөрим, крайда да уйныйм. Ул минем яраткан уен коралы. Ул әле бик җиңел дә. Гитара, барабан дәресләренә йөрдем, фигуралы шоуга да. Көнгә 25 сәгать булмау мин бик кызганам. Da karab duymuyum İdil buyu kaynarına Ala çiğdekleşip yalan ayak Şıgar süslüydü yarına Min yarattım sizni kardeşlerinin Hürmet etken kübük yaratam Şuna göre sizne bağışlanğan Yerek jırlarımны yaڭartam Tilde tirbələvə Rəhat biri minim күңелгә Белмим күпмə туры килер икән Туган илем булып йөрергә Баганалы юлдан күз алмыйча Маңсуланып торы имәннәр Үсмер имәннәрнең иркәләргә Нәзек биләҗилләр килгәннәр
кебек яратам. Шуңа күрә сезне багышланган, йөрәк җырларымны яңартам. Әфәрин әминә, ис киткеч 8 яшьтә булай җырларга, әле шундый җырларга. Әминә, дөресен генә әйткәндә, әйме, менә хәзер синең җырыңны төшергәндә операторлар булай төшерә, инде мескеннәрнең билләре авыртып бетте, чөнки шундый нәни йылдызчыгыбызны бөтен яклап күрсәтергә теләделәр. Рәхмәт сиңа, гафу итегез операторлар, ләкин монда шундый йылдызчыкны төшерергә кирәк. Зәйнәп ханым бик сакланып карап утыра. Нәзік билле җилләр килгәннәр дигән җирдә шундый матур иттереп җырлыйдың. Менә шулай итеп, менә әле син кичкенә, син үсәсең. Синең инде музыкаллылыгың көчле икәне күренеп тора, балакаем. Һәм дөрес юлдан барасыңдыр дип уйлыйм, киләчәктә мин сине зур йолдызлар арасында күрәсем килә. Уңышлар телим, ярыймы? Рәхмәт. Миннән сиңа 10 бал. Мин җыр уйнап йөреп утырдым. Күргәнсездер инде әйме, монда рәхәтләнеп, чөнки Әминәгә карап, ничектер кәеф күтәрелә. Ялмаясы килә, биисе килә. Шуңа күрә кичкенә Әлфия Павзалова басып торган кебек, әле кулларын шулай гитарада уйнап карый. Күренмәгән монда кулларны тартып. Шуңа күрә күренеп тора. Ну, әйтәм бит, бүгенге менә балалар барсы да алар профессиональ дәрәҗәдә катнашалар, шуңа күрә сезне чакырдык та бит, сез аларны бәяләп, менә шул иңнәр арасыннан да кемгә ничектер монда бәяләргә чыннан да бик авыр. Biz монда бәяләргә онытабыз да кай вакытта, без кайф алып торабыз. Без кай вакытта бит менә әгәр ялгышып җырласалар, я берәнди китек җирләр булса, безнең үзебезнең кайф бетә. Монда без рәхәт, ләззәт алып торабыз. Шуннан да без теге бер концертка килгән кебек хис итеп торабыз. Шуңа күрә миннән аңлашылды. Әйтәләр бит, Әминә җырлый үкереп дибеме? Юк, Әминә җырлый моңлы иттереп, матур иттереп, менә бу чиракта. Әминәгә телим, кызым, бәхетле бул. Шундый матур, шуша харизмаң, энергетикаң белән Алла берсә киләчәктә шәп җырчы булып, безне куандырып, һәм дә менә шушы үзебезнең чын матур җырларны башкарырга Ходай насыйп итсен, яме? Шуша ретро җырларыбыз бул. Менә ул балалар бүгенгесе җырларны гына җырласа, аларның тавышын да күрсәтеп булмас иде, аларның хисләрен дә, һәм менә элекеге ретро җырлар инде алар кешенең нинди икәнлеген җырчының күрсәтеп бирә. Рәхмәт. 10 сөйлән плюсы белән. Әфәрин. Рәхмәт. Сүзләрегез бал инде, Рөстәм абый, сүзләрегез бал. Сине озатып калабыз. Рәхмәт. Хәзер сәхнәгә Арслан Сибгатуллинны чакырачакбыз. Әлеге җыр аның үзенә дә бик туры килә. Сәлам, минем исемем Арслан, миңа 8 яшь. Мин зур сәхнәгә туган тел шигыре белән чыктым. Миңа 3 яшь иде. 4 яшымда Священная война җырын башкардым. Ул видео язма бөтен дөньяга таралды. 5 яшымда Мәскәүдә Кремль сараенда Росгвардия ансамбле белән чыгыш ясадым. Хәзерге вакытта Сембикә операсында Үтәмеш хан ролен уйныйм. Минем сәләтем әнимнән дип беләм. Ул кино һәм театр актрисасы. Спорт тормышымда зур урын алып тора. Дзюдо, футбол белән шөгыльләнәм. Әнекәшем әскәр белән уйнарга яратам. Киләчәктә үземне футболчы итеп күрәм. Сәйлән зур проект. Минем бу фестивальдә катнашасым һәм җиңәсем килә.
бергәнсең син миңа, ал нурын таңларның, җиһансың син миңа, бар гөлен даланың, бергәнсең канатлар, талпыныр шагымда, балалык рәхмәтем, җырыңа шагыла. Кадерләп үстергән, мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җил сулашаң. Инде бу җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Beraber nigine direyim, birden bir gülegim, tuğarı yüreğim, tek kurkan ahır, riza bu şuşama, üzüne atalgan, jırımны kuşuğa, kadirlep üstlergen, min sinem җимешем, куеның гөл бакча, назлы җил сулашаң. Инде бу җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Инде бу җитсәм дә, мин сиңа сабыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Арыслан, берсен генә әйткәндә, сине кайчан гына ничек кенә тыңласам да, син бер кайчан да битараф калдырмыйсың. Беренче булып, Фирдүс, сез елмаеп җибәрдегез. Шуңа күрә идегез сездән башлый. Аның тавышы беткән, әзгенә Утырган. тик менә шушы хрип, ничектер менә күңелне тырный дип әйтимсең. Һәм менә Арыслан тавышы беткән килештә ул күзләре белән аңлата. Бу егеткә Арысланга бик шаккатып утырдым. Аның күзләре җырлый, аның күңеле җырлый, аның йөрәге җырлый. Һәм аның тавыш әзрәк беткәнлеге килешеп тә тора дип әйтәсе килә. Шуңа күрә әнә афәрин шул теге үзеңнең авыр халәтеңә карамастан, син бу җыр дөресен әйткәндә бик авыр җыр, бу бәгырне зәтергән җыр. Һәм син бу җырны бөтенләй менә тагында үзеңнең менә йөрәгең белән тагында башка бер энергия бирдең. Шуңа күрә миннән кулны күзәттермим 10 бал. Дөрес әйтәсең, Фирдүс. Әйе, укымаса да кешенең йөрәгеннән чыгарга тиеш. Һәм менә бүген синең тавышың юк дип әйтеп булмый, Арыслан. Син авыртсаң да, үзеңнең бүтән мөлаемлыгың, үзеңнең музыкаллыгың белән, әлеге дә баягы әйме, син аны ачып бирдең, җырны матур иттереп, әлбәттә күзләргә яшьләр килде. Һәм инде шуны әйтәсе килә, син чынлап та кичкенәдән үк инде бик яхшы вкуслы сәхнә кешесе сеңдер дип әйтүем бушка булмас. Киләчәктә сиңа уңышлар телим. Рәхмәт. Исән сау бул. Һәм нәтиҗә булып, Әлбәттә 10-ны куям. Син бик молодец, менә нинди матур культурный җегет. Күзләр әлбәттә моңлы, җырлы, нәрсә эшләгәнебезне белә, әйме? Нәрсә җырлаганын, әниләребезгә багышланган җырны инде искитмәле. Шуңа күрә Арыслан
Сен барыбер арыслан болып шықтың, жеңіп шықтың бүгін. Афарин. Ул тавыш булмаганда җырлау бик авыр. Әмма ләкин син аны күрсәтмәдең. Күзеңдә бары тик җыр булды, моң булды. Ун сөйләненем. Ун. Рәхмәт. Тавыш белән любой кеше җырлый, менә тавышы булмаганда җырлап карасыннар, әйме? Ва шуңа күрә. Артистизм бик көчле. Афарин. Афарин. Ретро җырлар арасында гөл моңсу җырлар гына димәгез, күңелле җырлар да бар. Сәйдә Абдуллина моны тагын бер кат раслаячак. Минем исемем Сәйдә Абдуллина. Мин 4 яшемнән алып җырлыйм. Һәм җырларга бик яратам. Татар халык җырларын, ретро һәм эстрада җырларын яратып башкарам. Җырлаудан тыш, мин биергә, рәсем ясарга һәм велосипедта йөрергә яратам. Үскәч мин артист булырга телим. Сәйлән фестивале миңа бик ошый. Һәм мин үземнең көчемне сынап карарга булдым. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине биетә. Койнар быткан ашап эшән ирләр, тәннәренә җылы йөгертә. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Шекле күлмәгеңне салып, ойнар шулпаларга төшәсең. Ярма булып, бал суланып, ушак телләреңдә пешәсең. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Тукайда бит сине җырга керткән, бабайларда мактап сөйләгән. Бер кемдә юк сине яратмаган, бер якта юк сине сөймәгән. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ядрак кадерле, йомры гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Сәйдә, беләсеңме, шундый тәмле итеп җырладың. Бәрәңге дигән сүзен генә аңлап өлгердем бу кызны җырлаганда. Ничектер миңа сүзләр җитеп бетмәде бу җырда. Әмма ләкин артистизм ягына килгәндә инде бик шундый гармоничный кыз, матур кыз, шундый матур кызыл күлмәкләр, кызыл бантиклар инде үзе бер күңеллелек бирә, җылылык бирә. Менә шушы бары тик бер җитмәгән як булды, сүзләре җитеп бетмәде. Мен барыбер инде бу кызга 10 сөйләнне бирәм, чөнки бу кызга сөйләннәр күп булсын. Рәхмәт. Җырны матур итеп җырлаганда сүзләре дә аңлаша алса, бигрәк тә матур була инде. Бүгенге көндә яшьләр гомумән аңлаешлы җырламый дип, бу бит инде дөрес әйбер түгел. Менә без шуның белән көрәшәбез. Бүгенге заманда безнең яшьләр чит илдән мода кертеп, теге музыкасын теге аңлашылмый торган дыңгыр-дыңгыр куеп, теге башка суга торган, теге башка теге табага суккан кебек, һәм бер-бердә аңлашылмый, андый мода кертмәсеннәр. Чөнки хәзер урыс эстрадасында да бик киң таралган ул әле теге LG-лар, Morgenstern'лар, анда Мин исемнәрен әйтеп тормадым инде. Мин исемнәре белән әйттем, чөнки теге димәк сөйләшәбез икән, аны исем белән сөйләшә кирәк, аны туда-суда
тегінде мұнда ерге керек түгел. Бұл дірі сәйбір түгел. Шуңа көре бүгінгі риторы жырларына тыңнау өзі бір рәқәт ләззат алып отырабыз. Бұсы бір, һәм келешекте яшьләрчә жырлаганда да алар төбенә җиткереп, моторына безнең бит әле үзебезнең миллилек бар, татар орнаменты бар, мың дигән әйбер бар. Шуңа күрә ул колоритларны югалтмыйча яшьләрчә жырласыннар, тик менә үзебезнең татар менә милләтендә нинди сәнгатендә, татар сәнгатендә нинди хазинәләр ята, алар күбарып чыгарырга тиешләр. Шуңа күрә сеңлем, мин инде беренче тапкыр бүген, һәм шуннан да артистизм көчле. Миннән сиңа 10 балл. Рәхмәт. 10 Сәйлән. Ознакай кызы буларак, мин сиңа беләсең нәрсә әйтәсем килә, матурым. Чынлап та, син яңалык белән керерсең. Бүген дә менә килеп чыктың матур бантикларың белән, әйме? Мин сиңа карап, менә бу кыз яңа имидж белән һәм инде аңарга сайларга ярдәм итә торган кешеләрне рәхмәт дип, син безнең күңелләрне күтәргәнең өчен сиңа рәхмәт дип әйтәсем килә. Эзлән, матур гына җырлар тап, балаларга кагылышсында җырласаң була, улларга кагылышсында эчтәлекле кагыла торган эчтәлекле җырлар җырласаң да, бик матур, сиңа карап тору бик тә күңелле. Мин сиңа 9 Сәйлән бирәм, кызларга мин бүген 9 Сәйлән өләшәм. Затып калабыз. Рәхмәт. Шуннан да мин әлеге егетне күргәч, әллә Рөстәм Закировның дәвамчысымы дип уйлап куйдым. Руслан Закиров сезнең каршыгызда. Сәлам, минем исемем Руслан. Миңа 12 яшь. Мин Яршалы шәһәренең 78-нче Пушкин исемендәге лицейында һәм 13-нче сәнгать мәктәбенең вокал бүлегендә укыйм. Мин кечкенәдән үк җырларга яратам. 4 яшемнән җыр бәйгеләрендә һәм концертларда катнаша башладым. Минем гаиләдә профессионал җырчылар юк. Ләкин дәүбиям бик матур җырлаган. Мин үземнең вокал укытучымнан Дилара Азгамовна Камаловадан үрнәк алам. Эстрада һәм халык җырларын яратып башкарам. Минем репертуарда татар, рус, итальян телендә җырлар бар. Җырлаудан кала, мин футбол уйнарга яратам. Мин КамАЗ футбол командасында шөгыльләндем. Яшь кына дуслар белән ишек алдында да уйныйбыз. Профессионал футболчылардан миңа Лионель Месси ошый. Сәйлән проектына үземне сынап карар өчен килдем. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк янылмай. Яратмаган йөрәк кирәк түгел, янылмаган йөрәк кирәк түгел. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган телебезне, яратыгыз туган телебезне. Мәхәббәтсез яшәү ярамый, бернигә дә карамай. Мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратулар булмый җиңел генә, күңелләрне мен кат яралай. Тик барыбер яратырга кирәк, сагышларны таратырга кирәк. Яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз газиз аналарны, яратыгыз газиз балаларны. Бернигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Бернигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамый.
зухра кебек, яратмыйча безгә ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярагызны, бернигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Яратыгыз туган ягыгызны, яратыгыз сөйгән ярагызны, бернигә дә карамай, мәхәббәтсез яшәү ярамый. Әфәрин сиңа Руслан. Руслан, беләсеңме, сиңа карыйм да һәм син әле генә безнең студия каршына кабриолеттан төшеп бында кергәнсең сыман тоела. Инде чаллы егете дуслар. Яркий, звонкий дип әйтәдерек, тавыш, синең пионерский голос дидерек. Менә шундый тавышны һәм менә нәрсә әйтәсе килә, бүгенге көндә дә менә шушындый ретро белән бәйләнгән менә мондый тапшыруда синең менә бу бүгенге көндә эстрадный манера дип әйтәбез. Мондый башкаруна. Бар бит төрле манералар. Ойма, оперный манера, кайма, бар эстрадный манера дигәндәй һәм бүтән төрле. Шуңа күрә миңа синең башкару манерың һәм мин аңладым синең каяндыр килгәнлегеңне. Чаллы. Безнең Казан дөресен генә әйтергә кирәк. Менә балалар аны ишетеп чынлап бар Казан манерасы. Бар Чаллы манерасы. Син чынлап та укытучы икенче төрле бер халәттәрәк үскән, ишетеп үскән күбрәк бала тыңлап һәм күбрәк русча җырлар җырлыйсың инде, әйме, сизелеп тора. Шулай бит. Но шулай да синең сүзләрең дә аңлашыла, әйбәт матур иттереп бөтенесен шәйнәп аңлатып инде җиткердең. Сүзләре дә аңлашылды. Бик матур. Һәм инде шушы әлеге дә баягы тавышың киләчәктә дә үзгәрмичә, үзесендә эшләп минем шул бер теләгем. Мин сиңа 10 бал куям. 10 сәйлән бирәм сиңа. Руслан чыгуга мин әйттем, я той турында, я бәйрәм турында җырлый дигәнем, чөнки шуннан да гәүдәсенә, йөзенә карап беренчедән бик матур стиль, матур образ бик матур. Кыйып куйган кияү бит. Әйе, шуннан да. Монда бутоньеркалар да бар. Сиңа Руслан ничә яшь? Миңа 12 яшь. 12. 12 яшь. Менә шундай самимилек, менә шундай тәрбия, ул әле килеп күргәндә иң беренче күзгә карада исәнмесез. Менә шундай кәйфләр күтәрелеп китте. Бернигә дә карамай, менә шу переходларны бик матур алды, кәйф алып утырдык. Шуңа күрә, Руслан, сен инде әзер артист, монда 80% түгел, 90% түгел әзер артист, сине рәхәтләнеп, үзебез белән гастрольгә алып чыгып китәргә була. Бер генә теләгем, андый чакыручылар булса, әлегә йөрмә, чөнки бер яктан әйбәт, икенче яктан ул бик үзеңне бозаттырган әйбер ул. Шул бер зур бәйрәмнәрдә генә, әгәр дә чакырсалар, зур проектларда әти-әниң белән генә, чөнки барыбер теге гастрольгә чыгып китсәң, баланың психик яктан да һәм аның инде ялкаулану да, йолдызлану дигән әйбер дә бар бит әләйме. Шуңа күрә инде син әзер артист. Сиңа Рәхмәт. Шуннан да тавыш шундай куелган, дөрес, үз урынында дип әйтик. Менә шунда гына җырлыйсың тәмле иттереп, ул шулай булырга тиеш. Тавыш артта әллә кайда булса, аның дикциясе да, тегесе булса да, әзрәк ишеттер тыңлар өчен авыррак була. Бу чиракта барда менә шунда тәмле иттереп кенә киләчәктә шушы җирдән китмигән тавышыңны үстерергә нәкәш, матур-матур, үзеңнең яхшы, чын җырлар белән халкыбызны тәрбияләргә, үзеңнең яшьтәшләреңне, яшь буыннарга да менә шундый матур җырларны бүләк итеп, җырлап, тәрбияләргә Ходай насыйп итсен. Афарин. Көтәбез Сәйлән санын. Фирус абың ничек әйтәдер, мин былай иттирим әле. Әз генә торып. 30 Сәйлән алып максималь сан бу. Әлеге турда Руслан Жигитләрский кулны кысам, һәм инде сине озатып калам һәм сокланып калам. Зур бәя биргәнегез өчен һәм киңәшләрегезгә зур рәхмәт. Шунда да джентльмен булып кала белә бит ул. Рәхмәт сиңа.
Инде хөрмәтле дуслар, хәзерге вакытта сез лидерларны һәм инде кем ничә сәйлән алганын экраннарыгызда күрә аласыз. Финал этабының беренче көне шуның белән ахырына якынлашты. Әлбәттә, әле бер нәрсә дә аңлашылмый. Алда тагын 2 искиткеч дулкынландыргыч тур бар. Һәм без нәкъ менә сине, тамашачы, югалтмабыз дип ышанып калабыз. Әлегә синең белән сау булашабыз, ләкин киләсе очрашуларны хәзердән үк көтеп калабыз.